Күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен республика махсус китапханәсе дөньяга чын тәрәзә булып тора. Техник яңарыш ягыннан да китапханә заманнан калышмый. Электрон аудио китапларын әзерләүдә, Брайль системасы буенча яңа китаплар бастыруда нәтиҗәле эшлиләр. Иң мөһиме, китапханәдән бер кайчанда кешеләр өзелми. Китапханәче китап укучы билеты буенча флешка белән пластик кейс бирә. Күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр китапханәсендә бу гадәти хәл. Ирина Кузьмина бирегә 10 елдан артык йөри. Хочется читать, во-первых, получать литературу. Ул детектив китап эзләп килгән, аны электрон формада биргәннәр. Китапханәдә иң популяр формат аудио китаплар. Узган гасыр урталарында тавышлар тасмага язылган. Аннан соң аудио кассеталар барлыкка килгән. Хәзер тавышлар электрон форматта языла. Ике махсус принтер белән китапларны мөстәкыйль рәвештә дә бастыралар. Әле генә Гүзәл Яхина романын күчергәннәр. Два образка принтера за час печатает где-то 4 книги. Ике Брайль принтеры бер сәгать эчендә 4 китапны бастыра ала. Китапларны басуга әзерләүгә генә күп вакыт кирәк. Шулай ук китапханәдә китап журналлар өчен иллюстрацияләр дә бастырыла. Уку залында бөтен республикадан килгән истәлекле архитектура урыннары күргәзмәсе эшли. Это для наших незрячих, чтобы они могли осязать. Бу безнең күрмәүчеләргә әлеге архитектура һәйкәлләренең нинди элементлардан торуын күзаллый алсын, тарихны белүләре өчен кирәк. Шунда ук күргәзмә ярминкә дә эшли. Анда мөмкинлекләре чикләнгән кешеләрдән кулдан эшләнгән әйберләрне сатып алырга мөмкин. Уку залында гадәттә кич кешеләр күп. У нас есть специалист, который проводит, допустим, обучает работе на компьютере. Безнең компьютерда эшләргә өйрәтүче белгечебез дә бар. Ул техника турында сөйли, 2 атналык мультиварка белән эшләү буенча осталык дәресе уздырды. Күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен китапханә дөньяга чын тәрәзә ул. Китапханә 4000-дән артык кешегә хезмәт күрсәтә. Фарис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Татарстан яңалыклары.